Зейді санитар-эпидемиологик иминлік бойынша комиссия отырышы өтті. Узган елда тышқан безгегі білән 17 кіші ауырған. 2021 елда бір генә очрак теркәлгән. Әлеге вирусны юктыруда тышканнар сәбәпче, шуңа күрә авыл хуҗалыгы эшләрен башкаручыларга, урман кырларда эшләүчеләргә аеруча сак булырга кирәк. Авыруга каршы вакцина юк, шунлыктан күп кенә саклану чараларын күрергә кирәклеген билгеләп үтте комиссия рәисе Эмиль Галеев. Хакимият бинасында гадәттән тыш хәлләр буенча комиссия утырышы да үтте. Анда Татарстанда янгыннар һәм газ белән агулану очракларының кинәт артуы хакында сөйләштеләр. Күңелсез хәлләрне булдырмас өчен тиешле хезмәтләр эшчәнлеген барладылар. Комиссия рәисе Эмиль Галеев шәхси йортларда күзәтүләр, профилактик тикшерүләрне арттыруны билгеләп үтте. Янгын күзәтчелеге бүлеге башлыгы урынбасары Айдар Хәбибуллин хәбәр итүенчә, ел башыннан район территориясендә 9 янгын чыгу очрагы теркәлгән. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 3-кә күбрәк диде ул. 2023 ел Россиядә укытучылар һәм остазлар елы дип игълан ителде. Елны 14 февраль көнне республика рәисе катнашында рәсми рәвештә ачтылар. Ачылыш чарасында видео элемтә аша Татарстанның барлык районнары да кушылды. Хакимият бинасына Зәйнең мәгариф оешмалары җитәкчеләре, педагоглар җыелды. Бу ел укытучыларның югары статусын һәм аларның эшенең мөһимлеген ассызыклый. Татарстанда педагог һөнәре яңа дәрәҗәгә чыксын өчен барысы да эшләнә дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов.